Аны әйтү кыен инде җаным, но халыкны күбрәк кайгыртсалар яхшырак булыр, конечно. Халыкны кайгыртырга кирәк. Менә безнең өлкән буын кешеләр инде бигрәк тә без бит гомер буе тырышып эшләдек. Хәзер инде кешелеккә карап бик авыр инде җаным. Бөтен нәрсәнең әйбер квартплаталар да бик кыйбат. Но җиңелрәк булыр яшәргә. Әз генә халыкка да илнең байлыгын чак кына бүлеп бирсәләр. Бик матур булыр иде. Дөрес, алып баралар. Теге внешний политика баталаймы? Менә внутренний политикада мен гражданнарга инде сөйлим дә, тем дә пенсиялар, зарплаталар аз менә. Наверное, дөрес рәвештә бара, потому что все-таки дөнья бик сложная ситуация хәзерге көндә. Ну, 70%. Правильную политику идет. Больше для народа надо стараться, допустим. Дөнья масштабында инде. Минемчә дөрестер. Безгә караганда менә ил масштабында безнең халыкка караганда инде ансы бик дөрес түгел. В любом случае кто-нибудь другой будет, так же все будет. Канагат түгел мен бу правительство. Именно мирным путем можно? Нет, конечно, хотелось бы, чтобы мирным путем это все можно было заменить. Наполовину. Где-то правильно, где-то неправильно. Желаю. Дөрес Юк, санамый. Барадыр инде, нәрсә дип әйтик? Без дигәнчә түгел бит. Без бит җитәкчелекне үзгәртә алмыйбыз. Ул бик өстән, бик югарыдан килә. Yok, çünkü beyler arta, alır karamıyorlar, tuda-suda. Ну, kişilik kişiye, yaşarga, трудно. Потому что вот мен өзім ауылдан, менің ауылда іш жоқ, бүтінісі шағарға жүгірге. Жетекшілерін өзгәртірге керек. Түптен алырға керек. Я даже не задумывалась об этом. Білмеймін. Миңа менә шишто кибеткә керәсең, бөтен нәрсә бар. Жағынан булсын. Менә әле шулай түгел.